Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссалату вәссәламу аля сәййидина Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле мөселман кардәшләребез. Аллаһының сәламе, бәрәкәтләре булсын. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. 11 айның солтаны булган изге Рамазан шәриф аена ирештек. Уразаларыбызны тотабыз, әлхәмдүлилләһ. Аллаһ Тәгалә бик матур көннәр бүләк итте безгә, әлхәмдүлилләһ. Шундый мөмкинчелек булганда, эссе булмаганда, әлхәмдүлилләһ, безгә инде уразаларыбызны рәхәтләнеп тотарга, гамәл-гыйбадәтләребезне арттырырга Аллаһ Раббыбыз үзенең ишекләрен ачты. Шуңа күрә, хөрмәтле мөселман кардәшләребез, уразаларыбызны тотыйк, уразаларыбызга кимчелекләр китермик. Инде шушы Рамазан шәриф аена ирешү белән безнең әле тагын бер гыйбадәтебез бар, ул да булса фитр сәдакасы. Фитр сәдакасы белән генә түгел, ә шушы мөбарәк айда без инде зәкятләребезне дә бирсәк, тагын башка сәдакаларыбызны да бирсәк, иншаллаһ, шушы изге айда безнең, әгәр дә без нәфел гыйбадәте кылсак, сөннәт савабы алабыз, сөннәт гыйбадәте кылсак, фарыз савабы алабыз һәм инде фарыз гыйбадәте кылсак, инде 700 гә хәтле һәм аннан да артык савапларга ирешә алырбыз. Шушы уңайдан, хөрмәтле мөселман кардәшләребез, без шушы мөбарәк айда фитр сәдакаларыбызны, фидия сәдакаларыбызны да бирик, мохтаҗларны, мескеннәрне сөендерик, зәкятләребезне чыгарыйк. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә Бакара сүрәсенең 43 нче аятендә әйтә, Вә Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, вә акыймус салата вә атуз зәката дип әйтә. Ягъни Намазларыгызны укыгыз, зәкятләрегезне чыгарыгыз. Күрәбез, хөрмәтле мөселман кардәшләребез, дөньяда нәрсә бара бүгенге көндә. Һәм инде бүгенге көндә карыйбыз, сату рәтләре ябык бүгенге көндә. Кешеләр сату белән шөгыльләнә алмыйлар. Бары тик ризык белән генә кешеләр шөгыльләнә ала. Шуңа күрә уйланыйк, фикер йөртик, хөрмәтле җәмәгать. Бәлки бу безнең зәкятләребезне чыгармау сәбәптер. Зәкятне Аллаһ Тәгалә безгә фарыз иттереп кушты. Намаз укысаң да, укымасаң да, әгәр дә син иман әһеле икән, Аллаһ Тәгаләгә ышанасың икән, без барыбер зәкятләребезне бирергә тиешлебез. Зәкятләрне кемгә бирәбез? Мохтаҗ кешеләргә, мохтаҗ гаиләләргә, юлда бөтенләй акчасыз калган кешеләргә. Һәм инде бурычын түли алмый торган мөселман кардәшләребезгә һәм инде шушы зәкятләребезне, хөрмәтле җәмәгать, шушы изге ай хөрмәте уңаеннан шушы зәкятләребезне чыгарыйк, аларны сөендерик. Аллаһ Тәгалә, иншаллаһ, дөньябызга да бәрәкәт бирер, җирлегебезгә бәрәкәт бирер, үзегезнең эшләрегезгә бәрәкәт бирер Аллаһ Субхана Тәгалә. Инде мәчетләребезгә Шундый кешеләр килә. Үзләре генә яшиләр, һәм инде балалары вафат, тормыш иптәше вафат. Әлхәмдүлилләһ, алар үзләренең зәкятләрен китерәләр. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безнең вафат булган туганнарыбызның рухлары шат булсын дип, алар сәдакаларын, зәкятләрен китерәләр, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә уйланырга кирәк, фикер йөртергә кирәк. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы биргән мөмкинчелектән без файдаланып калыйк, мөхтәрәм җәмәгать. Намазларыбызны без бүгенге көндә өйләребездә укыйбыз. Бергәләп таравих намазларын гаиләләребез белән укыйбыз. Бу да бер мөмкинчелек, балаларыбыз, гаиләләребез белән тагы да якынаерга, бергә булырга. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, шушы мөбарәк айны файдалы иттереп кулланыйк. Зәкятләребезне, фитыр сәдакаларыбызны, фидия сәдакаларыбызны чыгарыйк. Шул уңайдан без кибетләргә махсус тартмалар куярга уйлыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Инде мохтаҗларга, мескеннәргә ризыклар әзерләп, аларга таратырга, аларны сөендерергә, шатланырга, кемнең инде Фидия сәдакасы бирәсе бар, кемнең фитр сәдакасын бирәсе бар, кемнең зәкятен чыгарасы бар, шушы тартмага шушы сәдакаларыгызны салып, без инде аларны мохтаҗ гаиләләргә, үзләре генә торган өлкәннәргә авыз ачу вакытына таратырга дигән фикеребез булды. Шушы изге саваплы эштә катнашыйк, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезнең дә тоткан уразаларыбызны, кылган гамәл-гыйбадәтләребезне, биргән хәер-сәдакаларыбызны кабуллардан кылсын. Әссәләмү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.